Mектеп tamamlaучылар үшін кызуу башланды. Мой озагыннан алып укучылар бердем дәүләт имтиханнары тапшыра. Сишембе көнне район һәм авыл мәктәпләрендә белем алучы 49 кыз һәм егет рус теленнән бердем дәүләт имтиханын тапшырды. Biz bugün Rus dili fənindən yığı verəbiz. Bizim üçün bu indi bir cavablı iş. Biz gerekli dərəcədə əzirləndik. Əmmə də lakin əzrə qoşata. Şuna qaramasdan əlbəttə işləb çıxırayasın. Барысы да имтиханнарга әзер. Укучы укырга теләгән булса, укытучы тарафыннан консультациялар, индивидуаль эшләр барысы да оештырылды. Һәм инде мин бүген җитди караш белән килгәннәрдер дип уйлыйсым килә. Һәрбер укучының да организаторлар ППЕ гомумән алганда барысына да әзер. Шуңа күрә мин инде балаларга исән-имин тапшыруларын теләп кенә калам. Имтихан 5 аудиторияда алып барылып, инша язу һәм башка биремнәрне үтәү өчен 3 сәгать ярым вакыт булып бирелде. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруның иң кызган чагы булса да, мәктәп каршында чыгарылыш сыйныф укучылары элекеге кебек күп түгел. 49 бала безнең килә бүген ППЯга, 6 район урта мәктәпләреннән. Мәктәптә үзләрендә пробниларны алар ай сайын биреп карадылар инде. Без район күләм 2 тапкыр пробный үткәрдек РЦМК-дан кайткан, Казаннан кайткан заданиялары белән. Әзер укучылар әзер дип уйлыйм инде мин. Бүген кызымны бердәм дәүләт имтиханына озаттым. Рус теленә имтихан бирәләр. Беренче бала түгел инде. Абыйсы шулай биреп чыккан, янсын озаткан иде инде. Инде белемнәре бар. Гимназия бик көчле коллектив, гимназия коллективы. Аларга без бик рәхмәтле. Класслары белән алар югары балга бирерләр дигән өметтә озатабыз балаларыбызны. Без инде Тукай мәктәбеннән 9 укучыны бүген озатабыз. Biz аларга шанабыз. Алар барсы да Алла буйрса биреп чыгачак. Былтыр да инде безне чыгарылыш укучыларыбыз яхшы нәтиҗәләр белән куандырды. Тел ачкычлары бирсен. Мөсим районда барлык имтиханнарда лицей базасында уза. Аудиторияларга үткәнче укучыларның температурасы тикшерелә. 31 май көнне 11 сыйныфлар математика фәненнән БДИ тапшырды. Укучыларның сойлап алган фәннәренең берсе җәмгыять белеме. Шактый укучы өстенлек биргән бу фәннән сынау 4 июнь көненә билгеләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.